Тапшыруыбызның чираттагы кунагы кичкенәдән үк авыр тормыш күреп, балалар йортында тәрбияләнеп үсә. Ләкин язмыш сынауларына бирешмичә, нык рухлы, тырыш булып, яраткан эшендә зур үрләр яулап, бихисап тамашачы мәхәббәтен, хөрмәтен яулый. Бүген бездә студияда кунакта данлыклы щепкинчыларның берсе, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисткасы Гөлсем Исәнгулова. Хәерле көн, Гөлсем ханым. Исәнмесез. Хәерле көн. Исәнмез. Гөлсем ханым, билгеле булганча, сез 17 декабрьдә үзегезнең туган Камал театрында иҗат кичәсен билгеләп үтәчәксез. Без бу турыда әлбәттә сөйләшәчәкбез, ләкин безнең телерадио компания фондында сез уйнаган спектакльләрдән өзекләр дә саклана. Әйдәгез шуларның кайберләрен карап китик, аннан соң әңгәмә белән дәвам итәрбез. Рәхмәт. Рәхмәтегез. Әйтәле, Настя, ашарга каян аласың? Ашыктан ашык соравыңны гафу ит. Кофе, пирожки, котьи исламая. Син мине кадерләткәем, иң кыен чакта ташлап киттең. Миңа ничек яшәргә икәнен әйтеп калдырмадың. Хәзер нигә сорап торган буласың? Әгәр сине фамилия атап төшмәү һәм горурлык тойгысы борчый икән, белеп тор, минем төп капиталым әдәплелек. Вакытында әйбәт кенә кияүгә чыгып калырга телим. Кайту хөрмәтенә үзеңне бер убыйм әле. Акылың да, холыкың да минеке. Кирәкми әткәй. Туганлык хисләре бер читтә торып торсын. Никтер калтырадым, күңелем шомлана. Мин ут белән су арасында. Үзем куркам, аякларым һаман анда тарта. Я Тәңрем, Аллам, изге юлдашым бул. Нәрсә көтәсең мине? Очмакмы? Әллә табугымы? Әнҗесен. Син Әнҗе. Галина. Яхда. Исән нинди куаныч без тагын бергә. Яхда. Син бердә үзгәрмәгәнсең. Булай син дә. Күзләрең, чәчләрең, Юк, тавышың. син бераз үзгәргәнсең. Элеккә караганда аз гына кырысырак, усалрак, чибәррәк. Әнҗе бикә. Хәҗибәк хатыны. Аның исемен телгә дә аласы булма. Гафу ит, минем дә исемне телгә аласым килми. Ләкин бит шулай да онытып та булмый. Сен онытыйк. Онытыйк Галибакны. Онытыйк дисең. Алай булгач, сине дә, синең Әнҗе бикә булуыңны да онытыргамы? Кирәкми. Алай әйтмә. Кайсы, теге, зур битле марҗа кызын әйтәсеңме? Ансынданың Галимә, дөресен генә әйткәндә, шайтан вәсвәсәсе белән булган эш караган. Ул вакытта теге, мәлгун, бәдбәхет шайтан иблис коткысына дучар булган иде. Шул бәдбәхет аздырды, йөзе кара нәрсә. Юкса, ул турда Галимә үземнең һич кенә дә гаебем юк карасам. Теге Маруси белән нәрсә иде? Кайсы? Теге җуан марҗаны әйтәсеңме? Кой инде шул кабахатны. Галимә анысына минем дә үзем дә аптырыйм карасам. Гүя мин ялангач килеш, кеше белән тулы урамнан барам. Һәм минем алай икәнемне берәү дә байламый. Хәтта үземнең дә исем китми. Бер заманы кинәт барда миңа төбәләләр. Һәм мин алардан качарга теләп, шошар дәрәҗәдә чабарга тотынам. Мин чабам, алар һаман минем арттан. Мин чабам, алар һаман минем арттан. Больницада аңама килдем. Һәм минем булачак балам шунда һәлак булган. Балтаев сөйлейді. Иптәш Мырзаханов. Исәнмесез, бу Балтаев сезне борчый. Настя, миңа тапшырылган учреждениедә
Настя, миңа тапшырылган учреждениеде. Юк, карагыз әле, сіз каян шындай юк сүзләр ишетепсез. Әйе, болды. Ләкин андай зур эш түгел бит инде бу. Настя, архитекторлар арасында таркалу дип. Сез ничек инде мин анда үзем буталган булапты? Тфу, менә бит шарт. Yok, сугынмыйм. Чыбын дейм. Bir чыбын авызга кирамын да, шуңа айту. Әлбәттә. Гөлсем ханым, сіз Галимҗан Ибраһимовча әйтсәк, тормышның төбеннән күтәрелгән шәхесләрнең берсе. Менә шушы авыр тормыш юлында сезгә югалып калмаска һәм бүгенге дәрәҗәләргә җитәргә нәрсәләр ярдәм итте? Ул ятимлек дип әйтсәк тә дөресрәк булыр инде. Мине асрамага алган бабайлар да әйбәт кешеләр булып чыктылар. Шуннан соң минем иң төп кешем абыем булды инде. Ул миннән 4 яшькә өлкәнрәк, ләкин менә мине чакыртып алып, шул авылдан Өфөгә детдомга инде, балалар йортына. Шунда мин әле 10 яшьтә идем ул вакытта. Bir хәрефтә танымаган килеш, ул мине менә шул кулдан тотып, йөртеп, үзе төннәр буе миңа хәрефләр өйрәтеп, минем тәртибемне күзәтеп, миңа акыллар биреп, кеше иткән кеше минем шул абыем булды. Ул хәзердә исән, Аллага шөкер. Ул булды хәрби летчик. Сез донлыклы Галиәскәр Камал театрына бер төркем яшь актерлар Мәскәү мәктәбен үтеп, инде 60-нчы елларда килеп керәсез. Бит халыкта дөресен дә сезнең буынны шепкинчеләр дип йөртәләр. Ә менә бу дуслык элемтәләр сезнең арада бүгенге көндә дә сакланамы? Ничек сакланмасын инде? Сакланмый карасын. Юк, Аллага шөкер, ул яктан безнең бик әйбәт курс булды. Бик танымый торган. Һәр даим очрашып торасыздыр. Biz bir гаилә кебек. Шуңа күрә менә 50 еллыгын уздырдык инде. 21 елда Алла берсә, кемнәр исән кала тагын 60 еллыгын да уздырырбыз әле. Шулай булсын. Һәм менә иң шундый күңелле мизгелләрнең берсе, һәрбер шепкинченең юбилеен уздырганда алар бөтенесе дә бердән булып сәхнәгә чыгалар. Менә сездә дә алардан котлаулар булачактыр, әйме? Бер төркем барыбер җыелачаксыз бит инде. Башта узды Әхтәм Зариповныкы, шуннан соң Флора Хамитованыкы, шуннан соң Батулланыкы узды, Рената Жидиновныкы, Донаевныкы узды, Нәҗибә Ихсанованыкы узды. Менә хәзер Рауил Шәрәфиевныкы узды, миңа чират җитте инде. Тагын берәүбез калды әле. Әсәр Шакиров киләчәктә аныкы булачак. Шуңа күрә теге гел чыгып бер төслерәккә китте ул. Мактыйбыз инде бер-беребезне мактамаска мөмкин дә түгел. Һәммәсе дә әйбәт артистлар, кеше буларак та теге бозылып, яман эшләр эшләп йөргәннәр булмады безнең арада, Аллага шөкер. Башлыйбыз безнең 68-нчы елда чыккан спектаклебез Хушназлыгыл. 50 ел узды хәзер. Шуннан яртысын уйныйбыз Наил Дунаев белән. Аннан Башкортстаннан киләләр инде бик тәгаенләп Академия театрынан. Аның директоры Олег Ханов үзенең 2 яшь артистын алып килә, берсе бии, берсе җырлый аның. Гөлсем ханым, сез театр тарихына тирән драматизм белән сугарылган рольләр башкару белән кирип калдыгыз. Менә аларның барысы да артисттан зур көч сорый. Сезнең дә шушы рольләр өйгә ияреп кайткан вакытлар була идеме? Ул көннәр, төннәр буе андый роль эшли башладыңмы, юлда транспортта барасыңмы, өйгә кайткач та, яткач та, әле йокыга киткәнче дә иртүк торсаң да, менә бу урында булай эшләргә кирәк, менә бу урында булай итеп әйтергә кирәк дип гел башта инде ул чыкканчы спектакль. Миңа ул яктан мин бик бәхетле булдым. Килеп кайткач та монда Казанга менә Ширязданова Сарымсаков иде инде ул вакытта баш режиссер. Шуннан соң Марсель Саринҗанов иде. Аны алыштырды инде. Аннан соң Разат Исәнбәт эшли иде бездә. Шул хәтле зур талантлы режиссерлар иде. Алар безне өстәмә тәрбияләделәр. Теге Мәскәүдәге укытучыларыбыздан соң инде. Һәм менә килде Фәрит Бекшентаев. Ул килгән тирәләрдә мин һәм Фирдәүс Ахчамов без киттек театрдан.
60-лар безгә җитте инде. Уйнадык, бик күп. Яшьләр килделәр, үкчәгә баса башладылар. Эшләсеннәр алар дип без киттек. Ләкин шулай булуга карамастан Фәриткә дә мин эләгеп калдым. Аның белән 6 зур спектакльдә уйнадым, катнаштым дип әйтәм инде. Мин бәхетлемен ул яктан. Гөлсем ханым, менә дөрестән дә сезне еш кына театрда күрәбез. Сез бер премьераны да калдырмыйсыз. Менә театрга килү күңелдә нинди хисләр уята? Мен бит ятим кеше. Минем бер кешем дә юк. Ирем күптән үлде инде. Улым икенчерәк җирдә яши. Шуңа күрә театрдан мин аерылганым да юк. Мин киләм иртүк, киләм дә шул репетицияләрне карыйм, шаярып йөрим, яшь егетләр белән репетицияләрне карап, җитешсезлекләрен әйтәм инде. Алар кабул итәләр, тыңлыйлар, Аллага шөкер. Тырышлар. Алар да. Менә ничектер Юрий кебек ул гел талантлы яшьләр киләләр. Күрәсең, безнең менә укыткан укытучыларда, институтларда тәрбиялиләрдер шулай. Һәм монда килгәч тә теге атмосфераны күрәләр инде. Шушындыйга әйләнәләр. Гөлсем ханым, килүегез өчен, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Инде без барлык тамашачыларны 17 декабрьдә Камал театрында узачак сезнең иҗат кичәгездә көтеп калабыз. Рәхмәт.